Татар халык әкияте «Өч кыз туган». Борын заманда булган икән ди бер хатын. Аның булган ди 3 кызы. Бу хатын кызларымның өсте бөтен, тамаклары тук булсын ди, көне-төн эшләгән ди. Менә кызлар үсеп буйга да җиткәннәр. Алар берсеннән берсе матур ди. Бер битләре ай, бер битләре кояш, буй-сыннары карлыгачтай сылу ди. 3 кыз бер артлы кияүгә чыгып, берсе артыннан берсе китеп тә барганнар. Менә 1 ел үткән, 2 ел, 3 ел үткән. Шулай матур гына яшәгәндә, әниләре авырып киткән. Күрше урманда тиен дусты бар икән, шуны дәшеп әйткән. Тиен, дустым, барсана. Кызларыма әйтсәне, хәлемне белергә килсеннәрче, дигән. Тиен шунда ук чыгып чапкан. Тиен барып тәрәзә какканда, ылы кыз җизләгәннәр чистартып торадыр иде ди. Хай, дип әйткән ылы кыз, бик барыр идем дә бит, аңарчы менә шушы ләгәннәрне чистартып бетерәсем бар иде шул дигән ди. Тиен моңар бик ачуланган да, әйткән, алайса, син шушы ләгәннәреңнән мәңгегә кайырылма, дигән. Тиеннең шулай дип әйтүе булган, икеләгән кызны ике яктан китереп тә кысканнар. Ылы кыз йыгылган да шунда ук гөберле бакага әверелгән. Тиен уртанчы кызга чапкан. Уртанчы кыз бу кайгылы хәбәрне ишеткәндә киндер суга икән. Тиенгә әйткән. Хай, дигән, әнием янына хәзер үк чыгып йөгерер идем дә бит, менә ярминкәгә киндер сугып өлгертәсем бар иде шул, дигән. Тиен бик ачуланган да әйткән. Алайса, син гомерең буе киндер сугып кына тор, дигән. Уртанчы кыз шунда ук үрмәкүчкә әверелгән. Тиен тәрәзәсен какканда, кеше кызның камыр баскан чагы икән. Ул бер сүз дә әйтмәгән, камырлы кулларын да сертеп тормаган, чыккан да әнисе янына йөгергән. Тиен кеше кызга әйткән. И сөекле бала, гомер буе игелек күр, кешеләрне бәхетле ит, аларга куаныч та, юаныч та бул. Кешеләр дә сине сөярләр, синең яхшылыгыңны мәңге онытмаслар, дигән. Кеше кыз чыннан да бик рәхәт гомер кичергән, халык аны бик яраткан ди.